Советтар Союзы таркалганнан соң без үзебез өчен ят булган һәм әле ияләшеп бетмәгән, аңлап бетермәгән бер капитализм дигән чорга кердек. Бу чор үзенә күрә акча белән, мал белән бәйле. Һәм бөтен әйбернең дә башында мал ята дигән мәгънәгә ия. Шуңа күрә бөтенебез дә эшләргә тырышабыз. Күп кеше үзенә эшләргә тырыша. Күбрәк акча җыярга, акчаң күбрәк булган саен мин уңышлырак дигән фикергә килә. Мөхтәрәм кардәшләр, менә бу эшләү дигән нәрсә ул чыннан да тормышта кирәк. Ислам, мәсәлән, кешенең шәхси бизнесына каршы килми. Кешенең эшләвенә каршы килми. Ә бәлки киресенчә эшләп кенә ниндидер нәтиҗәгә ирешеп була ди. Шуңа күрә дә гаҗәп шундый кешеләрне күрергә, кемдер, мәсәлән, акча кирәк ди, ләкин эшләми. Кемдер әйтә ашарыма юк ди, ләкин эшләми. Хәрәкәт итми. Менә кайчакта мәчеткә дә киләләр кешеләр, бер генә тапкыр түгел. Ул гарип караба түгел, сәламәт кеше, миңа да 100 сум акча бирегез әле. Шундый киңәш бирәбез. Ишек алдын себереп алсаң, сиңа 500 сум бирәбез. Ул әйтә, юк, инде, алай себерке тотып эшләп йөреп булмый инде, бетте. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, әгәр аның янына сау сәламәт кеше килсә, ул аңа эш табырга киңәш иткән. Әгәр дә аның ашарына булмаган очракта да ул аңа күрсәткән аны тукландыра торган кәсеп. Чөнки акча биреп кенә аңа ашарына алып бирсәң, бүген ашый да иртәгә тагын ашарга теләячәк бит ул. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисе бар. Әгәр дә сезнең эшләп торган эшегез булса, шушы эштән акча керсә, аннан да хәерлерәген тапмыйча аны ташламагыз ди. Менә бер кеше шулай эшеннән китте. Әйтәм, ник эштән киттегез? Ул әйтәндә эш түлиләр ди. Күпме түлиләр соң әйтә? 15 мең. Мен әйтәм, хәзер аннан киткәч күбрәк түлиләрме? Юк ди, мин бит эшкә кермәдем ди. Соң әйтәм, эшкә кермәгәч, башка эш тапмагач, нәрсәгә соң акча керә торган эшне ташларга? Әйе, мин аңлыйм, әгәр дә бу эшкә йөрү кыйбатырак чыкса, мәсәлән, синең 15 мең түлиләр, юлга китә синең 30 мең. Аңлыйм, вертолет белән йөрисең эшкә. Ләкин һич югында әз генә сиңа ризык кертә торган эш була икән, шушы эшне ташламагыз дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Кайбер кешеләр чыннан да үзләрен белә торып авырлыкка кертәләр. Китәләр эштән, бултым мин монда эшләмим сезнең ул әз акчагызга дип. Ләкин өйдә утырган өчен дә түләмиләр икән. Алай да акча керми икән. Менә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ни дәрәҗәдә реалист. Беренчедән, кеше эшли. Икенчедән, ул ач түгел, өченчедән, аның ниндидер барбер кереме бар. Әгәр дә син телисең икән, хәерлерәк тап. Кайчакта сорыйлар, хәзрәт, менә акчам җитеп бетми бу эшләгән эштә. Башка эшкә күчсәм ничегрәк була? Әйтәм, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз. Хәләл эшләр, бәрәкәтле эшләр булсын дип. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә бирә икән, димәк бирә. Бирми икән, димәк монда эшләп торасың. Бары тик үзеңнең чыгымнарыңны инде әзрәк киметергә туры килә. Нишлисең? Нишлисең? Заманасы шул, тормышы шул. Гомер буе кешеләр шулай яшиләр, бер кайда барып булмый. Ләкин эшсез утырырга дигән сүз түгел бу, мөхтәрәм кардәшләр. Хәтта бер галимнең дә әйткән сүзе бар. Тик утырганчы бушка эшләүең хәерлерәк дигән. Ягъни син көн сайын бушка эшләсәң дә, ул хәерлерәк тик ятуга караганда. Синең һөнәрең югалмый, кәсебең югалмый, тәнең ялкауланмый, һәм барыбер силкенгән кешегә Аллаһ Тәгалә ризыгын бирә. Бәлки бу урыннан түгелдер. Икенче урыннан булсын, ләкин барыбер Аллаһ Тәгалә сине ризыксыз калдырмый. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә дә безгә хәрәкәт бирсен. Хәерле, бәрәкәтле эшләр насыйп әйләсә иде. Һәм инде менә шушылай үзебезнең сәбәпле, ялкаулык сәбәпле эшсез утырудан Аллаһ Тәгалә сакласа иде.